Башта татарча аудио яңгыраяшак. The English version will follow after. Кара күз. Милли панносы. Акрил туқыма контурлары, сатин. Туқымага бизәк төшерү усулы. Татарстан һәм Мәскәү. Гөлназ Файзрахманова, панно авторы. Римма Гумарова, модель. Таңсылу Галимова, фотограф. Лейсән Хаҗиева, кием дизайнеры. Нур дуэты, Эльвина Никифорова, Алсу Айбушева, музыкантлар. Яңа матур күлмәкне кайсы кыз яратмый? Кечкенә чакта һәр яңа күлмәк үзе бер бәйрәм иде, хәтерлисезме? Кунакка барышлый бөтен игътибар күчтәнәчтән бигрәк курчактай матур киенгән кызчыкта. Хуҗалар мактап үсендереп туймый. Яңа күлмәген котлап кызчыкка берәр бүләк тә бирәләр әле. Күлмәгең бигрәк матур булган. Мә әле, күлмәгеңне котлап яулыкта бирим әле. Яулык урынына кәнфит яки чәч тосмасы да булырга мөмкин. Кунакка ирешү гадәт, кунакчыллык сыйфат, ә кеше уңышына сөенә белү иң күркәм холык. Римма, Татарстан. November. The panel, national. Acrylic fabric contours, satin. The method of decorating fabric, Tatarstan and Moscow. Gulnaz Fayzrahmanova, author of the panel. Rimma Gumarova, model. Tаңсылу Галимова, photographer. Leysen Hajieva, clothing designer. The duet Nur. Elvina Nikiforova, Alsu Aybusheva, musicians. What girl doesn't like a new beautiful dress? As a child, getting a new dress was a wonderful experience. When visiting somebody, even before sharing gifts, all the attention would be on the girl who would have a beautiful dress on. The hosts would not stop complimenting the girl's new dress and would give her a gift saying, "Your dress is so beautiful, let me give you this headscarf as a gift for it." It could also be sweets or a hair tie. Visiting somebody is a habit. Hospitality is a quality, and being able to share the joy of somebody else's success with them is a beautiful trait. Rimma, Tatarstan.